Кайнар сәлам, әлеге вакытта телевизор каршында отырган ТМТV каналының тамашачылары. Сезне шоу-без тапшыруында сәламлим мин, Ландыш Нигъматҗанова. Бүгенге тапшыруда Эльмира Нагыймованың улы инглиз телен өйрәнә. Дина һәм Рафаил Латиповларның анагы туган, Айгөл Рахимова туганын тапкан. Бу һәм башка яңалыклар киләсе сәгатьтә ТМТV каналында. Бездән аерылмагыз. Без башлыйбыз. Эльмира Нагыймова һәм Руслан Кермудиновның улы Камил инглиз телен өйрәнә. Бу сүзләрдән соң күпләр аларның улларына 1-6-7 яшь дип уйлыйлар. Чынчылыкта аңа ни бары 2 яшь. Нәни яшенә карамастан Камил барлык төсләрне инглиз телендә әйтә һәм 10га кадәр саный ала. Иң кызыгы, Эльмира белән Руслан аны махсус дәресләргә йөртмиләр. Камил үзе төрле инглизчә мультиклар карап, үзе өйрәнә һәм аңа әлеге шигырь бик ошый. Озгагына югалсам да юксына йөрәк Үзеңдә тоясың җаным сине миңа кирәк Мин сиңа кирәк Үзеңдә тоясың җаным сине миңа кирәк Мин сиңа кирәк Әрмән түгел татар мин дигән хитның башкаручысы Венер Сәлимов ипотекага фатир алырга җыена. Фатирны алу белән иң беренче ремонт ясарга планлаштыра. Документ эшләре генә калды дип сөйләп узды Венер. Шоу-без тапшыруының командасы җырчының фатир эшләре уңышлы барып чыксын дигән теләктә кала. Һәм сезгә, кадерле дуслар, аның клибын тәкъдим итә. Шынлап әллә шаярып, кемнәр уйлап чыгарган, син әрмән диләр миңа, шакатып торам шуңа, син әрмән диләр миңа, шакатып торам шуңа. Әрмән түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтәм шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Әрмән түгел татар мин, татар мин, татар мин, шынлап әйтәм шаярмыйм, шаярмыйм, шаярмыйм. Болгар кызларына 25 ел. Март айында төркемгә 25 ел тулды. Кызлар юбилей концертларын көзгә планлаштыралар. Белүегезчә, төркемдә хәзер яңа состав җырлый. Әлеге состав 1-4 ел эшли. Кызларның планнары бик күп. Тиздән кызларның Гашыйк булма исемле җырына төшерелгән клип дөнья күрәчәк. Әлегә кызлар Казакстан якларында гастрольләр белән йөриләр. Болгар кызлары төркемен чын күңелдән 25 еллык юбилейлары белән тәбриклибез. Иҗади уңышлар, бәхет, шатлык теләп калабыз. Туганны таба торган тарихлар Hind киноларында һәм «Жди меня» тапшыруында гына була дип уйлаучыларның фикерен киләсе яңалык үзгәртер. Айгөл Рахимова туган апасын тапкан. Дөресрәге, ул Айгөлне тапкан. Күптән түгел җырчы Айгөл Рахимовага социаль челтәрдә Александра исемле кыз «Сәлам, без синең белән туганнар» дип язган. Миңа интернетта нәрсә дип кенә язмыйлар, ләкин булай дип әле бер дә язганнары юк иде. Шуңа күрә әлеге хат игътибарны җәлеп итте һәм мин җавап кайтарырга булдым дип сөйләде Айгөл. Аралашкач, алар чынчылыкта туганнар икән ачыкланды. Александрның әнисе Айгөлнең әнисенең 2 туган апасы икән. Язмыш җилләре аларны үз заманында аерган. Айгөл әнисе белән Чаллыда яшәсә, Александра әнисе белән Санкт-Петербург шәһәрендә тора. Туганнары белән якынрак танышыр өчен җырчы Санкт-Петербургка барырга планлаштыра. Тәрәс төбендәге гөлләрем, сирдәшем, сирдәшләрем, әгәр мине ташлап син китсәң, ялгызым мин нишләреме? Ал ярам гөл ярам,
Татарстанның атказанган артистлары Динә һәм Рафаил Латыповлар гаиләсендә шатлыклы вакыйга. 11 апрель көнне кызлары Динара улы Халилгә энекәш, ә тормыш иптәше Маратка ул алып кайткан. Динара белән Маратның Хафиз исемле гаилә дуслары бар. Балага әлеге дус хөрмәтенә Хафиз дип исем кушканнар. Билгеле булганча, хәзерге вакытта Динә һәм Рафаил Латыповлар бабайга кәләш кирәк дип исемләнгән яңа программа белән гастрольләрдә йөри. Шуңа карамастан, баланы бала тудыру йортында чыгару тантанасына алар читтә кала алмаганнар. Шуңа да әйтеп үтәргә кирәк, тамашачыларның күп санлы соравы буенча әлеге концерт Казанда янәдән тәкъдим ителәчәк. Yazlar kilgeç, isken olmagasını, çiçeklerin yağış izlegiz. Önderdi dur, yazgıç çiçeklerde, yemiş bilmi, altın kızlarsız. Önderdi dur, yazgıç çiçeklerde, yemiş bilmi, altın kızlarsız. Шоу-без тапшыруы сезгә өр-яңа, әле бер кеше дә күрмәгән клип тәкъдим итә. Премьераны бергәләп карыйк. Çağımda hatlarını alam, qabat-qabat tuqıb yuanam. Ayrılsağışın biraz basıp dursam, janjılısı bir ki xatınan. Yürekten yürekka küpürleti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakınaydı tüsüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yürekten yürekka küpürleti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakınaydı tüsüle, ufuklarına ışadır xatlar. Xat yazıp jiberim, aklı şişkan jirye, jiberim de kütem cevaplar. Sinde yüreğimle mehabbet haberim, kütesinle sanap minutlar. Yürekten yürekka küpürleti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakınaydı tüsüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yaktı ümitiminin berruk mehrum etme, yazıp jiber cevap sanalama. Hatta tapşırılsın cevap kire koydun, üzlü kütken yaralarga. Yürekten yürekka küpürleti zille, anlatıla yürek aralar. Alışı sağatın yakınaydı tüsüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yürekten yürekka küpürleti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakınaydı tüsüle, ufuklarına ışadır xatlar. Yürekten yürekka küpürleti zille, anlatıla yürek aralar. Avuşı sağatın yakınaydı tüsüle,
Апрельдә пирамида концертлар залында кабатланма җырчы Иркәнең сольный концерты узды. Әлеге концерт сюрпризларга бай иде. Шундый экспериментларның берсе Кәзен Уолт исемле Мәскәү ансамбле белән берләшү. Әлеге экспериментлар уңышлы булганмы, юкмы, киләсе репортажда карагыз. Дуслар, шоу-без командасы Иркәнең сольный концертында. Татар җыры фестивале ТМТV премиясе лауреаты Иркә тамашачыга нәрсә әзерләгән икән бу репортаждан белерсез. Һәм инде әлбәттә кызыклы интервьюлар, матур чыгышлар бары тик сезнең өчен. Иркә, концертың узды. Концерт белән канәгать калдыңмы? Ничегрәк синең эмоциялар? Әлеге минем әле дә булса башым эшләп бетерми. Бик канәгать калдым. Чәчәкләр бик бүләк иттеләр. Үземне үзем мактап тору бик килешмәс инде. Концерт әйбәт булдымы, яхшы булдымы дип халыктан сорарга кирәк миңа калса. Булай үземдә һәр вакыт минуслар мен эзли киләм инде. Но шу хәле зур эш булды бу. Шу хәле каты әзерләндек без моңа. Шу зур эшне башкарып чыгуым белән мин бүген бик бәхетлемен. Менә бу концертны оештыруда инде күп көч куйдың, дулкынландың. Бу теге без дә күрдек аны, тамашачы күргәнме аны әйтә алмыйм. Кулисада артта булган кеше һәрберсе күрде. Бу дулкынлану хисе белән ничек булса керәшергә уйламыйсың алдагы концертларда? Аның белән керешеп булмас инде ул минем канда ята, ул инде минем шундый характер, акырып бакырып, кызу канлы бит инде мин бөтенесендә акырып аттым. Аннан соң менә концерттан соң барысында кочаклап үбеп йөрим инде мин. Менә шундый эмоциональный кеше, бик каты дулкынландым, бик каты курыктым. Миңа калса халыкка мин моны күрсәтмәскә тырыштым. Чөнки сценарий бик җиңел түгел, катлауларагы. Һәрбер музыкантны, һәрбер кешене кулдатып кирәк. Сәхнәгә чыгып баскач инде артта 12 кеше басып тора икән, 11-12 кеше. Алар сиңа гына карап торалар. Бөтен нәрсә миннән тора бит инде. Ответственность зур дип әйтим инде. Шуңа күрә бүгенге концертка мин айрыша бик каты дулкынландым, бик каты борчылып менә шулай үткәреп җибәрдем. Быел синең бик үзенчәлекле концерт Казан World ансамбле белән эшлисең, Мәскәү ансамбле. Менә ул егетләрне җыярга, алар белән эшләргә сиңа теге кыенлыклар тудырмадымы? Мәскәүләр булгач инде алар белән эшләү, алар музыкант буларак бик көчле кешеләр. Тик Казан белән Мәскәүне бит инде үзегез аңлап торасыз, анда алар бит инде башкарак уровеньда дип әйтәсе килә. Бик җиңел булды дип әйтмәс идем, чөнки беренчедән алар татар җырларын күбесе татарлар җырларын белеп бетермиләр. Шуңа күрә күп җырлар өчен яңалык булды. Аннан соң теге аларның көйләрен дә килергә кирәк. Алар да бит инде теге сәнгать кешеләре. Аларга да кырдыңмы әйт әле? Аларга да эләктез генә, шунсыз булмый. Бер кеше тотып торга тиеш бит инде. Бит инде җәелеп, ярар булыр әле дип йөрсәм, бер нәрсә дә киреп чыкмас иде. Минем шулай торып акырып, бакырып, оештырып, сөйләп, чыгыгыз, басыгыз, менә шулай торып йөргәнгә күрә концерт шулай оешканрак килеп чыкты дип уйлыйм. Иркә, менә бу инструменталь ансамбльдә булды. Һәм син үзең бөтен җырны тере тавыш белән башкардың. Менә хәзерге синең самочувствие дип әйтәмез инде. Ничегрәк теге авыр булмадымы, авырлыклар килмәдеме? Бөтен җырга әзер идеңме? Без моңа инде дөрестән дә алдан әзерләндек бит. Мин Мәскәүгә барып тордым. Аннан соң Чаллы, Нижнекамскига барып кайттык Түбән Камага инде. Кайбер җырлар әле бүген яңа беренче тапкыр уйналынды. Шуңа күрә бәлки профессионал булган кешеләр сизгәннәрдер дә әле менә теге яңа гына уйный башлагач. Синең концертың теге елны булмады. Ни өчен синең теге һәр елны булмый концертың? Мин шулай иттереп үземә сүз куйдым инде 2 елга бер тапкыр куйырга дип. Беренче елны Уникста куйдым. 2 ел үткәннән соң мин филармониядә 2 көн куйдым. Быел инде мин пирамиданы алырга булдым. Пирамида инде үзегез аңлыйсыздыр. Мин әкрен теге һәрберсен искәрәк дип әйтә алмыйм инде, менә тикшереп карарга булдым һәрбер залны. Аның белән эшләп карарга кирәк. Кайсысын яратасың, аннан соң инде киләчәктә шул залны сайлап шунда гына эшләрмен дип. Менә бу костюмнарында бераз сөйләп киттек инде. Сәхнәдә 3-4 костюм булды. Һәрбер костюмны син махсус менә бу концертка гына тектең. Кем ярдәмендә, кем белән уйлашып, кем белән серләшеп тегелде бу концерт костюмнары? Беренче образымны инде мин күптән уйлап килгәнем. Шунда теге Королевский дип әйтим, мине шундый бик шидри образ. Людмила Чернова дигән стилист белән эшләдем. Шул хәтлек ошады, шул хәтлек сабыр ханым. Нәрсә теләгән булсам, артыгы белән эшләде костюмнарымны.
икесен үзем уйлап таптым, берсен ул уйлап тапты. Иркә елдан ел халыкны ничектер үзенең киемнәре белән шаккатырып килде бит инде ул. Хәзер ничектер ул менә гаиләле булгач инде 3 кызы бар бит инде аның. Хәзер ничектер шундый тыйнаграк, ябыграк, шундый хатын-кызларга хас тыйнаклык белән шундый матур күлмәкләр киюе. Сәлам. Күлмәкләр киюе миңа бик тә ошый. Элек тә ошыйдыр, ләкин ул элек яшьләрчәрәк, ачыграк кигән булса, хәзер инде күбрәк шундый хатын-кызларга хас Менә матурлык чагыланың күлмәкләрендә. Хәзерге иркә, элеккеге иркә белән нәрсәсе белән аерыла дигәндә, һәрбер артист бит ул вакыт узган саен үсә бара, менә күренеп тора, кеше урында гына басып тормый. Үскәрне күренә. Монда инде карьера буенча да үсү турында сүз бар инде. Үзе дә Аллаһка шөкер. Бүген залда бик күп артистлар да булды. Без аларның барысын да күрергә тырыштык. Бәлки дулкынлануның сыры да шундадыр. Дусларымның килүе, коллегаларымның килүе минем өчен бик зур үсеш дип әйтсәм дә була. Рәхмәт аларга, бик зур чын күңелемнән күземә яшьләр тулды. Һәрберсен күргәч, һәрберсе чәчкә бирде. Бәлки инде алар миңа күңелемне күреп теге туган көнемдә бит әле минем бүген булды. Шуңа да килгәннәрдер. Аннан соң берсе дә торып китмәде. Ахыры хәле утырды. Һәрберсен карап кына тордым. Фирдүс тә килде, Ләйсән Гимаева да килде. Иң мөһиме, иң көткән кешем Хәмдүнә апа Тимергалиева килде. Инде Хәмдүнә апаны әле кайчан әйтеп куйган идем. Аның да вакыты шулай юк. Юк. Гастрольләр белән дә йөри. Теге ышанып бетә алмадым. Күргәч шаккаттым инде, бик шатландым. Сүзсез калдым. Шул хәтле матур программа әзерләгән яңа әһәң белән, яңа формада. Мин дөрестән әйткән вакытта ул хәтле булыр дип уйламадым. Шул хәтле матур эшләнгән программа. Мин иркәнең шулай итеп халык күңеленә керүенә һәр вакыт ышандым, чөнки аның җаны җылы, ул чиста күңелле, ул аның энергетикасы көчле. Мин аны үземә дә ошатып куям. Концертка менә үзе чакырдымы сезне? Яисә сез теләп килдегезме? Менә шуны сорыйм әле. Билет сатып аласы идек, ләкин ул әйтә җегетләр, ул әйтмәгез инде. Без бит коллегалар дигәч, мин әйтәм, юк инде менә акчасын бирәм дигән, ул әйтә, юк кирәк, менә бирәм дигән, ул кирәк түгел. Аннары 30 штук алдык инде. Хатын-кыз башы белән Эш бала анасы зал тутырып, бүгенге заманда зал тутыру миңа үземдә беләм ничек авыр икән. Шуңа күрә Эферин, шуннан да Мәскәүдән шулай профессионал инструменталар алып килгәннәр, шулай без Казан егетләре катнаша. Эферин, мин дөресен әйткәндә причина эзләргә килмәдем. Чын күңелдән карарга килдем. Минем инде хатын балды итеп утыра. Иркәне бик күп еллар беләм һәм аның аңа гына хас сыйфат ул усаллык. Ләкин бу усаллык артында йомшаклык һәм мәрхәмәтлек ята. Ул бик туры сүзле. Шунсы якын шәхсән минем үз күңелемә нинди генә ситуациядә булса, турысын бәреп әйтә торган кыз мишәр инде дөресен генә әйткәндә, чәпчән мишәр. Шуңа күрә миңа мәсәлән шәхсән үземә шул сыйфаты ошый. Шуннан бик ярдәмчел, бик авыр вакытларда чын мәгънәсендә ярдәм итәрдәй кеше дияр идем. Озын-озак гомерле җырчы булачак дигән өметтә калам. Һәм шулай булыр да, чөнки Худайдан тавыш мөмкинлеге бирелгән, баш бирелгән аңа. Акыллы. Артур инде синең тормыш иптәшең бу концертны әзерләгәндә ничек ярдәм итте? Кырыйдан карап торганда концерт теге матур гына чыгасың да, җырлыйсың да, бетте бит инде. Ул концертны эшләр өчен аның мәшәкатьләре бик күп. Алар турында минем сөйлисем килми. Бары тик нәрсә әйтәсем килә. Иң каты эләккән кеше, иң каты авыр менә бу концертның авырлыкларын өстенә алган кеше ул минем тормыш иптәшем ирем. Шул хәллекнек булышты, физически дип әйтим, мораль дип тә әйтим. Ул йөгерде. Тегендә монда концертка халык 2 ай йөгерде. Концерт вакытында йөгерде. Әле хәзердә йөгерә менә ул. Тик әле бит иң күп эләккәне, иң күп кычкырган, анардан требовать иткән, теге анардан требовать итәм бит инде бүтән кешегә әйтә алмый, кая бу, кая теге нишләп бу эше бетмәгән, ник бу булай дип. Шуңа күрә иремә Аллаһ Тәгалә сабырлык бирсен. Минем характерым җиңел түгел. Начар кеше түгел инде мине менә тиз кызып китә торган кеше. Яратадыр инде, яратмаса түзә алмасы миңа. Концертка әзерләнгән моментта концерт барганда син бәбиләр белән булдың. Туйдырмадың, бармадыңмы? Юк, алар белән рәхәт бит. Кызык.
Капризин читәләрме? Әйе, әни белән әтине күрсәләр. Болай концерт карарга сиңа мөмкинлек юк инде. Юк. Болай менә концерт беткәч, балаларны тапшырып, әниеңә үзең нәрсә эшләргә планлаштырасың? Дәресләремне, эшләремне эшләргә, китап укырга, минем күп эшем мәктәптә. Күптән түгел генә әле берничә көннәр элек ТМ ТВ премия лауреаты булдың бит инде. Статуэткага урын таптыңмы? Кая урнаштырдың? Минем бөтен менә алтын барысларым бар бит инде. 6-7 штук. Шуларны менә булай иттем дә орталарына менә бу сүрәт әйберне куйдым. Статуэтканы. Икенче елга тагын Алла берсе алырга ясын сиңа. Быел син Фирдүс белән әле алып табардың. Ничегрәк булды менә шуның турында әйт әле. Менә бәлки шул 2 апрель көнне ТМ ТВ музыкаль премиясыннан соң без тагын да якынайыбрак киткәнбездер дип уйлыйм. Безнең болай да бит инде кан бер мишәр каны. Фирдүс белән алып бару миңа бик ошады. Миңа калса безнең пар халыкка да ошады кебек, шулай дип аңладым. Киләчәктә дә безне алып баручы буларак бар иттереп, бәлки күрер әле халык. Иркә сине эшең күңелле туган көнең белән котлыйм. Шушы эш балаңның рәхәтен күр. Ирең белән матурына тормыш кырып, кулны кулга куйып, иңне иңгә куйып, мәхәббәтегезне саклап, балаларыгызны үстереп, ел сайын шулай зур ничек дип әйтим, үрләрдә генә профессиональ өлештә генә торган концерт программасы ял концерты белән безне ял иттер. Мин сине хөрмәт итәм, шуңа күрә сиңа бик уңышлар, сиңа һәм безне чакырган өчен, безнең гаиләне чакырган өчен сиңа бик зур рәхмәт Иркә. Туган көнең белән, туган көнең белән. Иркә бәгъркәем, шын күңелдән котлыйм. Афәрин. Булдырасың, булдыр, киләчәктә дә булдыр. Һәр вакыт булдыр. Дилбегәңне кулыңнан ышкындырма тоткансың икән. Нык бул, матур бул, бүгенге көнгә, туган көнеңдә, сәхнәңдә шул хәтле матур булдың, мөлаем булдың. Күтәреп алып, бәләкәй балар шәкелле күтәреп алып сөясем килде. Иркә, сине ТМ ТВ каналы исеменнән, үземнең исемнән инде яхшы узган концертың белән һәм инде шын күңелдән туган көнең белән котлыйм. Хәзер инде әйдә тамашачылар белән саубуллашыйк инде менә бу моментта. Бик зур рәхмәт тамашачыма, мине сайлап килгәннәре өчен менә бүгенге концертыма, мине караулары өчен, мине тыңлаулары өчен. Сез мине ничек яратасыз? Мин дә сезне шулай яратам. Әйдәгез бергәләп, матур иттереп, ТМ ТВ-ны карап, бергә җырлап яшик. Пока-пока. Иртәгә бөтен илебез бөек җиңү көнен билгеләячәк. Әлеге көнгә багышланган шоу-біз тапшыруының командасы безнең тамашачыларга ТМ ТВ-да җиңү язы дип исемләнгән рубрика тәкъдим итә. Игътибар белән экраннарга. Фатих Кәрим. Ант. Юлбасарлар тапты җиребезне. Ватан сугышына мин китәм. Менә балам, син әнкәсе аның. Балабызны тотып ант итәм. Синең өчен, шушы балам өчен, нәслем өчен, туган ил өчен мылтык тотып баскан җиремнән бер адымда артка чигенмәм. Бәлки соңгы тапкыр күрештек, кочаклаштык, узак үбештек. Сизә бала, карый күзләремә, сакла безне ди ул күңеленнән, ана күкрәгеннән суырып алган сөт тамчысы алсу иренендә. Шушы балам өчен, синең өчен, нәслем өчен, туган ил өчен мылтык тотып баскан җиремнән бер адымда артка чигенмәм. Роберт Әхмәтҗанов, солдатлар. Озатып вокзаллар каршында маңгайдан үптеләр аналар. Тузанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар кирделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга, күпләре төренеп шинелга, калдылар еракта йокларга. Балалар, торыгыз, балалар, ашыгыз суына табында. Ничә ел тормыйлар балалар, Иделдә һәм Дунай ярында. Уятма, йокласын син ана,
Ойларны, йылларны санап бар. Күңелдә һаман яшь гел бала. Кайтмаган солдатлар, солдатлар. Ана ул йокламый, сабые юрганы ачса да уяна. Аналар йөрәге шикелле, мәйданда мәңгелек ут яна. Аналар йөрәге шикелле, ут яна, уйлана, талпына. Аналар хәтере шикелле, җил йөри курганнар артында. Муса Җәлил, җырларым. Җырларым, сез шытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем керсез яшьләрем. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Алдый алмас мине түбән ләззәт, вак тормышның чуар пәрдәсе, шигъремдәге чынлык, ут һәм сөю, яшәүемнең бөтен мәгънәсе. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр, шигъремдәге изге антына. Бар җырымны илгә багышладым, гомремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын, җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палач балтасына башлы тоткан килеш языла. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомерем минем моңлы бер җыр иде, үлемем дә яңгыра җыр булып. Кайгының ни сүз икәнен белмәгән сабый бала моңая, сагына күрәсен, ал йөзе сарылана. Әттәсе киткән тарафка, юлларга карый-карый, шәлләргә төренеп суыкта, уйланып утыра сабый. Көз иде. Җирнең шушындый күңелсез чагы иде. Астралар, гөлләр кыравылы, каеннар сары иде. Исән сау диләр әтисен, сугышта йөри диләр. Аңардан никтер сабыйга сәлам хат китермиләр. Кайгының ни сүз икәнен белмәгән сабый бала, ни булды сиңа гүзәлем, йөзләрең сарылана. Синең дә бардыр күрәсең әрнүләр, жәлләүләрең. Яшьләрең югалып баса, күзеңнең зәңгәрләрен. Әлеге минутта мин Ландыш сезнең белән саубуллашам. Фырсаттан файдаланып безгә тыныч күк йөзе бүләк иткән ветераннарыбызга олы рәхмәтемне җиткерәсем килә. Сезнең даныгыз мәңгелек. Барлык тамашачыларга күңелле яллар теләп, киләсе очрашуларга кадәр хушлашам. Пока-пока. Сез туйга әзерләнәсезме? Make-up Atelier визаж һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.